Somiz muhterem aziz kardeşler, yana gün, yana atna, yana uyniyetler. Hem turmuş bizde yanadan yana müleyim, gürkem kişiler bilen uçraştırıp dura. Elhamdülillah, şükür. Hem biz yazmışımızda bunun için şiksiz rahmetli. Çünkü yazmış bilen, onlar bilen üzere beylenişte durup, yaktı hisler alabız. Günleri bizini tağında bayitabız degen söz. İnsan misiniz, hürmetli tomoşaçılarımız, kurganıgızşı, yazmış Gali Janaplari bugün bizni İldar abi bilen uçraştırdı. Bu özine kure bir mucize. Demek bugün manzara tapşıruğunun kungilge yakın mınlar bilen tulu şıgarılışın icat türkümümüz bilen birlikte biz İldar Kıyamov hem Zülfiye Şansuarova alıp barışaqız. Eğer ben sizden aş yaratasım deyip sorağaç sizi yok diye cevap beresizdiken, demek siz el dünyadaki en temli aşını aşap karamağansız. Bir kuşadın yine Kazan şu vaqtta, Kreml, şimdi motor, Zeynbika manarası. Şimdi görünüşler her vaqt kuzum aldığında tura, tamamdır. Şenişkili pışaqlarla işli bilmesizdiken, bu sujet sizden için. Bugünden başlap, biz rizıklarını dürüst eti başarı ayırınaşakbiz. Min bala şağımda İldar abi Kıyamov'nın berengi oşağanın kuz aldına kitir almaydım. İngdemli rızgın. Ümumet eserdeki şey artistler, oktuşlar berengi oşamaylardır kibik. Sen berengi sözün eğitke şük Zülfiye. Kuz aldına üstel ortasında təlinkede parları bir küp durgan yarılıp pişken berengi kilip basa. Min sizni zatlı rak rizik berengi peremeşi. Bütün türlü itib etkende külşe peremeşi bilen sayılar idim. Biz bugün külşe peremeşi pişirebiz. Çay içirge bir temli rizik. Külçe peremesine komur basam. Beş gram tuz salam. 50 gram moy salam. Bir de yumurka satam. 3 gram çöpre salam. Bir hazır bulgatam. Hazır şuna. Süt salam, 250 gram salıp bulgatam komırına. 50 gram may salam. Ne komırımız? Ne komışın yüzü mışak? Mışak bulgat yiyiş. Hazır. Berengi pişken, her şunun berengini diyoruz. Hadi may salalım berengiye. Biz hazır komurunu yiyip külçe peremesi yasıyoruz. Күренекле композитор Сара Садыкованың «Күтәм сине» җыры ничек туганы мәгълүм. Илдар абый, күз алдыгызга китерегез. Без сезнең белән шушы мизгелдә трамвай тукталышында торабыз ди. Без 2023 елда. 1942 елның салкын җилле бер көнендә нәкъ безнең шәт трамвай көткәндә Сара апаның мөлдерәмә күңеленнән моң түгелә. Трамвай килә, кешеләр утырып китә, ә Сара апа моң ташкыннан аерыла алмыйча басып кала. Татар музыка студиясында беренче танго «Көтәм сине» җырына шулай туа һәм Сара апаның композиторлык иҗаты да шуннан башлана. Алдагы сюжетта Сара Садыкованың кызы Татарстанның атказанган артисты, татар классик балетына негиз салучыларның берсе Әлфия Газиз кызы Айдарская «Көтәм сине» әсәренең тарихы турында сөйләр. Иң беренче җырында «Көтәм сине» дигән танго сугыш вакытында, сугыш вакытында тоже ул Her günü hospitallerde yürüyünde, hospitalden kaçışlı 42 yılını, kış günü, salkın vakit, ayağında batin kığına. Tramvay kütüp tırabı, halık kramday tutup, tramvay yok. Ama onlarla ilgilenen bir gazete, gazette Ahmet Erikey'nin sözleri kütüm seni degen yazılgan iken. Şunu
sen koylarda yürüsek eken deyip tramvay kütüp durayın de bu. Şılay tırıp, tramvay kelgen halık ұтырып кеткен ауыл қалған бір өзі. Потому что в это время у нее такое происходит, кейкеті ағылып. Шылдай момент, она не могла оторваться, видимо. Сен қойларда ерісің екен, алтылым кіләш езілі еркен. Айтырсың деп мен үміт етем. Мен сені аман, аман күтем. Айтырсың деп мен үміт етем. Мен сені аман, аман күтем. И шул танго настолько популярный болып кетті соғыш вақтында. Мен өзім көрдім, урамда грузовик кеткен еді. Онда қызлар отыралары, яулықлар байлаған. Строители немен какие-нибудь. И шул тангоны ерлап хорым. Одан соң ол танго соғыш қахатлы кеткен. Онда Польшада, госпитальда. Раненыйлар ятқанында татарлар біздің, мұндағы қозан татарлары өзінің істелігін яза, что мені бір вақытты де младший лейтенантты кетірділер де, бір ешкілі егіт те келді де, раненый. Шыл де, оказалсы қозан егіті де, біз де дұслашып кеттік де, ол бек яратайды, жырлайдыр етірлі жырлар, и вдруг те мені шыл кітам сенінің запел. Этем дол толчок, тояқларымызға тұтылып де, қайтабыз, обязательно қайтабыз деп шылайтырып өзінше енді. Бұнды воспоминалдайлар бек интересны тоже. Дара, вы сіз бүгін мені көргеш, ең бірінші нәрсеге ықтибар еттіңіз. Бұл түгел Зүлфия екенлігін ықтибар еттім. Тіз қияфетіңе, күлмегіңе. Демек, пұқта кейім күшіні бізі. Мұның білен келешмеше мүмкін төгіл. Күшінің бүтін нәрсесі де матур, пұқта болырға тиеш. Кейімі де, юзі де, көңілі де, фикірі де. Бұқ кейім қадыр арттырыр деген мәқалда бар тұтар халқында. Алға таба сөзіні матур етіп, зәуік білен кейінерге үйретуші Лилия Ғиззатуллинаға тапшырған. Сенсіз. Қышын бір түрлі кейін, базыва даласқа, свитерлар, бір тондағы пальто, курткалар бектез елоктыра. Әмі дұрыс ойланған аксессуарлар халіні өзгертірге әсірәділі. Мұның үшін солқын сезонда образға шарф үстеуді жеті. Солқыннан да соқлай модул аксессуар ролінде өтей. Бүгін сахифені шарфларға бағыштармын. Ең популяр һәм кең таралған вариантларының бірсі – шуқлы шарф. Ол образға оригиналлық үсте. Яңа сезонда кең кашемир һәм бейләнген шарфларға үстінлік берегіз. Дизайнерлар аларының мойынға бірнеше тапқыр уларға кеңесті. Тағын бір вариант – мойынға урап, бір яғын олға, екіншісін ортқа түшіріп қалдыру. Нейтраль яйса жеті түслердегі бейленген оверсайз шарфларда ел сойын модулы трендлар есімлігінде. Алар гаудені тұлысынша қопларға сіретілі, демек, ең суы күш үшін бек яқшы вариант. Бұ сезонда аның бек ұзынлары да ұрынлы болашақ, мұнды шарфын дизайнерлар жүлкеге осып, үшларын солындырып қолдырға тағдым еті.
оңайлы матур образдар ясау үшін палантин да бик кулай. Аның кашемир сырғаннары актуал. Кышкы образыгызны яңартып жібересігіз келсе, жеті ошақты стегілерін сайлағыз. Ул классик курткалар, стилі пальто, һәм хатта костюмлар белән дә бик матур күренә. Образды акцент өсесіғыз келсе, принтлы шарф сойлағыз. Түсі сызықлар, түрлі кенгіктегі абстракт безәкілер образын туыландырып жібәрі. Бұл сезонның ең модулы принті – шоқмақлар. Суық ел фасылында бар әйбірді сұры болып тұйылса, стилистлар образға түсілі шарф үстерге кенешеді. Соры, қызыл, шамахам, ешіл, зәңгер түсілеріні сойлағыз. Қобартылған шарфларда кашемир шарфларыны олмаштыра ола. Аларны йон, пальто, кардиганнар білен тоғарға бола. Әміне тунлар білен келеші бітмәскә мүмкін. Шарфларыны бейлеу ұсыллары бек көп, әммаларының нәкміне ортық күш тәләп етмей тұрған ғодилері бек актуал. Шарфларының қойбырларын қорабы дейк. Дизайнер Майкл Корс аксессуар матур образының негізі деп саны. Киімге қорап аксессуар түл керісінші, киімні аксессуарға қорап сөйларға керек дей. Аның сөздерінде дүрістік бар көпік. Мен сіздің білен сабулашам, келесі шырышларға қадар. Татар мәдәниеті ол көп қырлы, бүтін матурлығы білен ойырлып тұра. Мәдәниет ол кішілер тарафынан тудырылған рухи қиметлер жиылмасы. Әлі қиметлер білен бәйлі болған яңалықлар, татар мәдениетіне бағышланған шаралар хақында бізіне әр уақыттағыша Идел Қиямов таныштырыр. Исән мисіз мәдениет сүйіші достылар, мәдени уақиғалар білен таныштыру бізіні дәуам етебіз. Пушкин есіміндегі мәдени үзәкте 12 месяцев деп аталған хореографик спектакль көрсәтілі. Спектакль Богемия деп аталған тау елінде болған уақиғаны сөйлей әкиятінің төп геройлары Яуыз Саран хатын, оның қызы һәм үгей қызы, үз қызын әнесі ярата һәм қадірлі, ә үгей қызына ауыр қызмет кінәтие. Әкет Татар Дәулет Куршақ театрында сіз бір қойшында түшінкілікке берілмей тұрған ханума есімлі яушы ханым турында көңілі уақиға көрі алашақсы. Спектакльда популяр грузин композиторы Гия Кончели музыксына жырлар һәм бейулер бик көп. Милли музейда СССР тарихта 70 жыл деп аталған көргәзмә дәвам итә. Проект Советлар Союзы түзілуге 100 жыл тулуға бағышланған. СССР-да яшәгәннәр балашақ һәм яшлек елларын исләренә төшерәчәк. Ә бүгенге яшьләр үзләренә ашыш ясаячак, чөнки СССР-дагы тормош бүгенгегә охшамаган. Шулай ук Татарстанның Милли музейында 2023 елгы Шаляпин стипендиясенә номинантларны тыңлау булачак. Бу сайлап алу турының соңгы хәлиткеч этабы була. Дәгъва кылучылар академик вокал жанрын икешәр әсәр башкара тыңлау нәтиҗәләре буенча стипендият билгеләнәчәк. Ә аның исемен 13 февральда Федор Шаляпинның туған көнендә бәйрәм чаралары вақытында игълан итәчәкләр. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә яңа йылда джаз дип аталған концерт була. Программада иң яхшы инструменталь һәм вокаль джаз композицияләре. Солистка совет әрмән һәм россия җырчысы Мариям Мирабова. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында «Синсез килгән язлар» спектакле. Хатын-кызның сабырлығы, сынауларға душар ителгән яралы язмышлар, шатлығын да, ғазабын да үзінә сыйдырған мәхәббәт, Зифа Кадырова әсәрләрендә урын алған темалар. «Синсез килгән язларында» да язушы қибласына туғыры қала. «Синсез килгән язлар» спектакле язмыш тарафынан бирелгән бер төрлі сынауны бу ике хатын-кызның төрлішә узуы турында бәйән итә. Бүгінгә менә шулар, исән әмин болығыз.
Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр йылы уңайыннан рубрика башлап җибәрәбез. Шуның айдан Лилия һәм Фәрит Вафинар Саба сувениры турында сөйләр өчен студиябезгә кунакка килде. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көннәр исәмсез. Иң беренче сорау менә бу эш белән мавыгып китү, менә бу матур әйберләрне эшләү, моның идеясы кайчандан башланды? Үзегездә шундый осталык бар икәнен кайчан тойдыгыз? Осталык тора бара килә торгандыр инде, без әле өйрәнәбез генә, әле бу башы гына дип кабул итәргә кирәк. 7-8 ел элек без кул шигүеннән башланып китте әлбәттә. Интегеп шигеп утырганны күргәч, Фәрит әйтә, бу бит инде хәзерде элекке заман эше ди. Аның заман часа матурагы, эстетик яктан тагын да әйбәтрәк килеп чыга торган машиналар бар ди. Һәм инде ул миңа шулай итеп шигү машина салып кайтып бирде, и шуннан башланып китте инде Фәрит үзе әйтеп китер. Ну, 8 ел бер башлап җибәргән. Нақлап башлап жіберді 5 жыл елік. Выставкалар шығара башлады. Нақлап. Нақлап енді. Выставка шығара башлады, кішіге шығы башлады біздің шілеген әбірлер. Бізге өзі бізге шығы башлады, то, что кішіге шығы енген. И мене шылай әкірін-әкірін, мене сізге келіп жеттіген. Әмелі безеклерінің тарихын нешік барладығыз? Мене аңысы қойдан нешік башлады? Оны тарихыны барлауынан бігірек, біз енді әлікі мене шушы безеклеріміздің туплаушыларға бік рахметлі. Шүкір Татарстанда ондай мәгълүматлар музейда біздің бик көп музейларға йөрдік. Өзі біздің милли музей әлбәттә иң беренче юлшыннан башланды. Китаплар көп, энциклопедиялар көп. Гомумән біз улидрыйык татар безекләре, татар милли әйберләре алар ничектер менә күн күрештә булмагач юктыр шикелле. Эзләнә башласаң бөтен җирдә дә менә шушы үзебезнең миллилек, татарлык күрәсен кисә, шуннан да барлык җирдә дә бар икән ул бездә. Менә подсознательный эффект дир инде. Әйе, иң беренче күңелдә бит инде. Саба сувенирлары бренды хуҗалары әлеге компания Россиядәге иң яхшы 100 гаилә исемлегендә икән. Димәк, сез үзегез аерым-аерым гына түгел, бөтен гаилә белән бергәләп иҗат итәсез. Уртак иҗади эшләр инде бу. Гаиләсез булмый. Балалар да катнашамы? Балалар обязательно компьютердә балалар. Ә шулай да гаиләдә иң тәвәккәллесе кем сезнең? Мин без хатын-кыз ул безнең булай дагын күңелдә була инде ул. Без аны теге көндәлектә кулланабыз. Ә иң тәвәккәлле әлбәттә Фәрит инде. Ул гомер буе эчке эшләр бүлегендә эшләгән кеше. Кисәк кенә бөтен һөнәрен эшен ташлап, профессиональ ягын ташлап, дип әйтегенне ташлап түгел инде, лаеклы ялга чыгып, шушының белән тулысын чамалыгып, хыялланып, үзе Казан егете булса да, менә шушылай иттереп, соба ягында төпләнеп, хыялланып, шушы безекләргә чумып, аларны ясап, компьютерда җыеп, шулай дип утыра, әлбәттә аны балалар күрә. Аның бигрәк тә инде безгә бергә-бергә эшләве мөһим. Алар нәрсә белән ярдәм итә, димәк? Компьютер дизайны, компьютер дизайны. Менә бу бит кул белән эшләнү, резайтта кошлар белән эшләргә, то есть иногда элгәр булмый. Менә бергә кисеп, карап, ясап, шулай мотошып ятабыз инде. Ә менә буларның ассортиментына килгәндә, монда нәрсәләр бар? Менә булары паспорт тышлыгы дип аңлады. Бу паспорт тышлыгы просто бик матур. Менә без мендәләр ясыйбыз инде. Артта күрәсез. Искусственная кожа, ясал башлаган, кисәкләр кала башлады, ташларга жалк. Ясалма күн була инде. Әйе, и менә шулай килеп җиттек, паспорт обложкаларын ясап карый әле дигән ек. Андара әкірін-әкірін, оказывается, кіріп кетті, что уже как бы из основных обложкалар, ежедневниклар менә шундай. Көндәлік. Көндәліклер. Менә мында ткань бір матур. Аппликация. Аппликация ткань көрген екті, ясап қойдық енді. Ә менә сезнең фикерегез ничек? Хәзер милли бизәкләр, гомумән менә шундай орнаментлар, алар көн күрештә киң кулланыламы? Кулланыла. Бик күп сорыйлар. Сезнең даирәдә ул бик күп кулланыла. Сез аны белмәссез. Дусларыгыз, якыннарыгыз. Игътибар итмәссез генә күргәзмәләр бик нык ярдәм итә. Күргәзмәдә чыккач без башка төбәк кешеләр белән аралашабыз һәм аларның ихтыяҗын без күрәбез. Сорап алалар тостымалар, сорап алалар өстәл япкычлары, ал япкычлар һәм ашъяулыклар, алар шуннан да менә шушыңа хыры, шуңа хыялланган кешеләр бик күп. Аларның ихтияҗыннан чыгып, без инде аннары соң эшли башлыйбыз. Менә моны бүләккә бик матур иттереп бирәләр, рәхәт бирергә диләр. Үзегезнең теге чит төбәккә чыккан татарлар, алар горурланып, Татарстаннан бүләк итеп аны тапшыралар. Бездән дә тора бит, менә качественный матур әйберне эшләсәң, кешене аласы килә инде. То есть менә
көбірек мастерлар, ремесленниклар болса Татарстанда, көбірек мотор, качественный эйбір ясасалар, бүтін кіші бетінде алас келе, иде татас келе деп, распространение болайын, пропаганда кәбі болайын. Әлбетте. Енді мен бұл міндерлерге де тоқталасың келе, Зүлфия, мен мұндай міндерге башыңды қойып жатсаң, бик матур түшлерге кіре тұрғандар деп білемін. Қарағыз әзіз бұл матурлық. Бізді бүгін бөлекледілер біздің студиямызды да. Һәм студиямызды алға таба нақ шушындай міндерлер біз жаттыра шақ мұхтарам жамағат. Һәм шунысын да айтып кетерге керек, біздің бұл яңа рубрика болды бүгін. Бұл да болса Татарстан Республикасының мәдениет министрлігі һәм Таткульт ресурс үзәге белән бірлікте ұйыштырыла тұрған сәхифәбез болашақ. Нақ мына шушы милли мәдениетлер һәм ғұрып yılı uğayından. Demek engeme bizni tamamlasak da buladır. Şimdi sizin tağın belki jitkiresin dedir məlumatlarınız vardır özünüzün. Dedir, etes, tilekleriniz, fikirleriniz vardır. Etes, kile, bir zor rahmet bizim çoğurgan için. Bizim minderlerini manda koyuğan için bizge o derece. Adna yüz epok, etap etes, işte mene sizin için de tavşuruğa. Bizden minderlerini куйдыгыз и бизеу кебе гиндем. Шуңа үстеп әйтәм, менә ни дә бу сахнәрегез була икән, нәрсә белән дә шөгыльләнәсез икән, югалып калмаска. Менә Фәрит әйтмешли, без әле кошандыр гына иде үзебездә генә, икебез генә башлаган эшебез бүген инде хәзер менә шушылай иттереп дәүләт телевидениесында менә бизеккә дип әйттегез, ул безнең өчен бик зур дәрәҗә, югалып калмаска, хөнәрчелекне үстерергә, гомумән милләтебезгә чикти байтем туры булып калырга бик зур тәргеш булып тора инде. Һәм тәргеш дигәннән менә бу елгы елның гореф гадәтләр, мәдәниятләр елы дип игълан ителүдә, ул сезнең менә бу кәсепкә, эшегезгә моң ягынды ясар дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Тануыгыз өчен. Эшчәнлегегез өчен олуг рәхмәтебез сезгә. Рәхмәт. İstelikli dünya vakıgaların barlasak 2001 yıldan The Beatles türkümü hürmetine UNESCO kararı boyunca bugün bütün dünya Beatles günü olarak bilgiler bitirilirken. Dünyada bulunan başka yanılıklar bilen hizmettaşımız Aliye Selimjanova tanıştırır. Tümen tırnaklandırı uzayga bilgişleri oyaqsız qalğan mektep okuyucusu Всеволод Салинға tübekte birinci sport protezi yasağanlar. Протез микропроцессорлы тиз модулы һәм тиз алыштырыла торган адаптер белән тәэмин ителгән. Аның белән йөреп, йөгереп һәм йөзеп була. Аны гади розеткадан да корырга мөмкин. Ә идәрә итү смартфон аша башкарыла. Протезның бәясе 3 миллион сумнан артык. Әмма Севолодка ул дәүләт хисабыннан аягын кискәннән соң ярты ел узгач бирелгән. Бәхетсезлек очрагы 2 ел элек, яңа ел бәйрәме вакытында Салиннар гаиләсе юл казасына эләккәндә килеп чыккан. Башта табиблар малайның аяғы тартылған деген диагноз қоя. Проделі консилиумы с Москвой. Улымның аяқ ішілігі суына башлауын тыйдық. Мәскеудегі табиблар білен консилиумнар ұзды. Сепсис башланғаш, баланы юғалтырбыз дек бек қорықтық. Шунда бізге ампутация сарға керекілігін айттілер. 11 яшынан Всеволод профессионал рәвіште баскетбол білен шығылына. Егіт мәктепнің жиылма командасы үшін ойнап, шәһәр һәм төбәк чемпионатларында жеңулер яулай. Хәзер ул атнаға 3 тапқыр спорт залына йөри. Әлегә тәгәрмәчле спортчылар командасында уйный, ләкин протез белән шөгыльләнүендә дәвам итә. Әлбәттә, үз аягың протезга караганда әйбәтерәк. Шулай да протезны дөрес итеп куллансаң, аяқ җитмәгәнлеген сизмисең дә, ди егет. Всеволод Крылья Барсы Казан клубы өчен уйный. Ә киләчәктә баскетбол буенча Россия паралимпия җыелма төркеменең төп составына эләгергә хыяллана. Рәссам Ли Цзинь дуо гранит плитәдә шүкеш белән күренекле кешеләр портретын чыгып ясый. Аның тупланмасында футбол йылдызлары Месси һәм күптән түгел вафат булган Пеле сүрәтләре дәрәҗәле урын алып тора. Бер портретны ясау өчен 2 көн вакыт кирәк. Һәрберсенең уникаль текстурасы бар, ди Ли. Оста әйтүенчә, эш вакытында шүкеш сугуга игътибар туплау һәм шул вакытта күп санлы детальләргә игътибар бирүе кыен икән. Пеленің портретін ясау идеясын да әйтті. Мин футбол жанатары, шулай ук Қытайның рухи мәдәни мирас варисы да. Пеле футболның яқты бір вәкиле иде. Бу спорт түренә аның керткән өлеше бенихая зур. Социаль шелтерләрдә Линнің махсус күнекмәләренә карап сыкланалар. Бу уникаль сәнгать Қытайның мәдәни мирасы булып санала, һәм аңа өйрәнү ифрат авыр икән. 16 гыйнварда һич кенә дә гадәти булмаган көн билгеләп үтелә. Халыкара кайнар һәм әче борычлы ризык көне.
Qaynar rizq degech eng birinchi osh ko'z oldina kelaydi albatta. Yevropada, Rossiyada oshlar 18-asrdagina keng taralish ola, bu endi durus formulalashgan osh bo'la. Uzoqda o'tmay, ona borliq dunyo pishira boshlaydi. Bu oziqning yuzlagan retsepti bor. Jayinda, qishinda osh oshibiz. Tabiblar hatto og'irganda da shulpa ishlarga qo'sha. Uning foydaliligini bu tog'in bir qat dalilli. Келесі сюжетті Лилия Ғизатулина дүниедегі ең тәмлі бір аш турында сөйлейді. Әгер мен сізден аш жаратасың деп сұрағаш, сіз жоқ деп жауап бересіз екен, демек сіз әлі дүниедегі ең тәмлі ашны ашап қарамағансыз. Бүгін виртуал рәуіште ғана болса да, дүниедегі ең тәмлі һәм популяр бір ашқа көз саларбыз. Популярлығы бойынша бірінші орында салқын испан ашы гаспачо екен. Помидор, қияр, боллы бұрыш, суған һәм сарымсақтан әзірленген әлеге ашқа бик күп тәмләткіштәр салына, һәм ул аз калорийлы. Димәк, ябыгырға теләүчеләр өчен менә дигән төшке аш булачак. Әмма Вьетнамга барсагыз, фо дигән ашны ашамыйча ашна кайтмагыз, аны энергия чыганагы дип тәтиләр. Вьетнамда бу ашны иртән дә, төштә дә, кичен дә ашарга мөмкиннәр. Гадәттә бозау итеннән яисә диңгез продуктларыннан пешерәләр. Табынга шулпа һәм дөге тукмашы белән бирәләр. Әмірі дүниеға танылған Украина борщы қарбір бізге де яқшы таныш. Шүгіндір, кишір, суған, бәрәңгі, хам таматтан пішірілген әлігі ошта организм үшін керекілі барлық ингредиентлар да бар. Тағын бір бік популяр ош түрінді айтып кетмеші әмкен түгіл, бұй японларының мисо ошы. Әлігі үлді ойынды 750 ел популяр. Ана ғадатты ошамилар әішелер. Ұлшылайық бік файдалы ошардан сыналан. Имүш, мисо ошын еш ошаушылар ұзын ғымырлы бұла. Италияда старачаттылы деген бік популяр. Ұл юмұрқа, сыр, хам петрушықтан әзірләнен. Әлігі ош түрінді бірнеше легенда яшап келен. Имүш, ұл Юлий Цезарның ең яратқан ошы болған. Әшінікта есе ол ярлы крестьянларының ризығы болған. Ертен тұғықлы старачателіні ошап кеткеш, күні бойы тұқтамен шәштерге мүмкін болған. Түшкі ошқа, елға вақытығызны әрәм етесігіз келмесе, сізге де әлігі ошыны пішіріп керекін ештін. Түрлі иллерінің ошларын татып қарағыз, әмі өзі біздің тұқмашлы ош тұрында ұнытмағыз. Тәмі хам тұқықылығы бойынша аныз дұрышлар болмаз. Һәр яктан пыхтәлекне саклыйбыз икән, этикетларга буйсыну мәҗбүри. Алдагы сүзебез аш су этикеты турында булыр. Мәсәлән, зур аш шәнишкесе ит ризыклары өчен, кичкенә шәнишке салкын ризык өчен, аннан балык шәнишкесе, җиләк җимеш, десерт өчен. Ашны ашап бетергәндә, тәлинкәне бер қояда ауыштырмасқа, тәлинкәдә бернеқадәр аш қала, моның белән килешәсе генә. Ашты тәлинкәдә булып алган қашықны өстәлгә қоймыйбыз. Әлеге қағидаларны толырақ Ләйсән Гайнуллина җиткерер. Біз бүгін аш су этикеты турында сөйләшербез. Этикет белгечләре кешене якынарак беләсен килсә, аны төшке ашка яки кичке ашка чакыр дип әйтәләр, чөнки аның ашау манерасы үз тотышы сезгә барысын да ачып бирә алачак. Кешенең кем икәнен менә шуннан белеп була икән. Шәнечкеле пышақлар белән эшли белмисез икән, бу сюжет сезнең өчен. Бүгеннән башлап, без ризыкларны дөрес итеп ашарга өйрәнәчәкбез. Иң беренче ризыгыбыз ул бәрәңге буламаган. Күпләрегез аны кашык белән ашарга кирәктер дип уйлагандыр, ләкин бу дөрес түгел, бәрәңге буламаган, шәнечке белән ашарга кирәк. Күп ұшырақта бұтқаны түрлі жилек жемешлер мен ұшырға айратабыз. Бұ ұшырақта енді біз солы бұтқасын, қошық мен ұшырыз. Қорбызға келгенде көпілер аны құл білен ұшырға керектір деп ұйлайлардыр, ләкен бұ дұрыс түгіл. Қорбызны шәнішкі әм ұшақ білен ұшырға керек. Итальян пастасына келгенде аны шәнішкі әм де қошық мен ашырға керек. Хәм көплерінің ең яраткан ризықлары ол әлбәттә пицца. Аны нешек ашарға? Әлбәттә қол білән. Омлетка келгенде біз оны шәнішке білән ашыбыз. Бұл шырақта бұшақ керек түгіл. Әгер де сіз бүгінгі ош-су этикет қағидаларын істе қалдырсағыз, сіз хейшіксіз, күшілерді оңай тәсір қалдыралашақсыз.
Qonaqxana səhifəsinə rəhim etdiniz. Bizdə qonaqda Şayan TV kanalının müxərriri Rəmzilə Ğafiyatullina. Xeyirli günlər Rəmzilə isəmsiz. Xeyirli günlər. Qoynar sələmliyimiz sizni isəmsiz. İsəmsiz. Şayan TV-də Bola Şəxjəri deyib isimlənən bəyginə indi biz barımızda biləbiz. Mənə qoriza verən kişilər tağın bir qat qatnaşa alam ikinci yılda da. Татарстан Республикасы Президенты қоршындағы татар тілін һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы әлеге булачак җыр бәйгесен инде 4нче ел рәттән үткәрә. Һәм әйтергә кирәк, әлеге бәйге катнашучыларда зур кызыксыну уятты. Катнашучыларның саны елдан-ел арта һәм инде географиябыз да киңәя. Әлеге конкурсның максаты татар телендә иҗат итүче шагыйрь һәм композиторларны барлау, татар җырларын таныту һәм балалар репертуарын татар җырлары белән байытудан гыйбарәт. Ә шулай да менә икенче тапкыр катнашаламы, бер тапкыр биргән катнашучы? Әлбәттә, әлбәттә катнашалар. Җиңүчеләрдәме? Җиңүчеләр дә катнаша ала. Әйе, чөнки композиторлар безнең алай ук күп түгел, шагыйрьләр күп булса да, шуңа күрә шундый карар кабул иттек, катнаша алалар. Катнаша бер хай җиңү тагында күңелләре призлар бармы соң алар мәсьәләсен ишек? Әйе, призлар бик яхшы. Һәр җиңүчеләребезне безнең шигырь авторында, көй авторында 50 мең сум күләмендә премия көтә. Инде бу җырларны без Шаян ТВ каналы дөньяга танытачак, аларга профессиональ аранжировка ясалачак һәм әлбәттә бик матур клиплар төшереләчәк. Яңа 2023 елга якбасып, инде гаризалар тагын да яңа куәт белән килә башлагандыр. Яңа ел белән, яңа елдан соң дип әйтик. Әйе, менә Болашақ җырының инде 4-нче сезоны башланып китте дип әйткән идем. Варизалар килә башлады. Шулай ук без композиторларга, шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәбез. Алардан яңа җырлар көтеп калабыз. Шуңа күрә татарларга теләүчеләр өчен булмаган мәҗлес бар. Татарстаннан тыш төбәкләрдән киләме? Әлбәттә, алардан да катнашучылар бик күп булды. Әйтик, узган ел Сургут, Пермь өлкәсе, Ижау, Сарапул, Уфа, Мәскәү шәһәрләреннән, хәтта Төркиядән дә җибәрүчеләр булды. Менә бит. Балачак җыры бәйгесендә җиңү яулаган Тыкмаш кисәм җырына клипны карарга тәкъдим итәбез. Аны да гамәлгә дәвам итәбез. Беркеләшеп карыйк. Thank you.
Менен инди мотор жыртыңладык, бир шантык машта кесилди. Гажайып клип менен сыйынтырдыгыз, рахмат. Эжиңе улаган жырларынын клипларын Шаян ТВ Ру сайтында һәм Шаян ТВ-нын YouTube каналында карарга мүмкүн. Бүгүн рахмат сизге Рамзия. Язылыгыз деген сөз болду бу? Шундан да менен балаларыбызды жыр аша милли дүйнөгө, милли мухитке тартуу бик те саваплуу. Давамлуу болсун, рахмат сизге. Амин, бүгүн рахмат сизге чакырууңуз үчүн. Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары бүтін дүния Татар Конгресінің Милли Шура рәйсі Васил Шейхразиевнің Россия төбәкләренә сәфәре Ижауда дәвам итте. Ул Муса Җәлил исемендәге китапханада булды. Бу китапханага 1950 елның 15 гыйнварында нигез салына. Ә 1989 елда аңа татар халкының герой шагыйре Муса Җәлил исеме бирелә. Татар мәдәнияте һәм әдәбияты үзәге булып торган китапханада төрле милләт кешеләре арасында дуслыкны, татулыкны һәм үзара аңлашуны ныгытуга, татар халкының әдәбиятын һәм мәдәниятен саклауга юнәлдерелгән эш башкарыла. Милләттәшләребезнең тормышындагы яңалыклар турында тулырак Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Бер сәхнәдә 100-гә якын җырчы һәм төркем чыгыш ясады. Аларның һөнәрләре генә түгел, яшьләре дә төрле иде. Сүзебез Ульяновскида узган мәңге онытылмас моңнар өлкә фестиваль конкурсы хакында бара. Төбәкнең татар мәдәният үзәгендә 2 елга бер тапкыр уза торган бәйге һәм андагы катнашчылар турында Рамис Сафин сөйләр. Ülke Tatar Medeniyet Üzeyinin her bölmesinde yine tügül, her boş pişmağında şehir ağullardan kilden cırçılar hem kolektifler sahneye çıkar aldığından sınğı repetisiyelerini yasaylar. Mine bu, Yağmalıklı rayonu İski Sentimir ağulundan kilden Ak Abiler folklor tırkımı. Mından 11 yıllık ağul medeniyet yırtı karşında işlevişi elgi kolektif şulk vakit içinde koylar dağına çıkış yasamağın. Repertuarda mine şulay koyan nerse işitemiz. Şuşanı üzümüzge alabız, gümülümüzge ışalanını. Eğer de ebilerden de şulay alabız, eniler yırlağan yırlarını isketirebiz. Mine etikeyim ne biz eniden işitken idi minin birinci şuşanı kullandık. Ondan sonra şınlap da indi ulular, nişeninde ulular yırlağanlar, soğuş vakitlarında kimler nişek yırlağan alarını nişek işitip üstüm min. Mine kimlerin nindi yer yaratkanın bilip, аларны искә төшереп, менә шулай үзебезнең репертуарыбызга алабыз. Татарлар күпләп яши торган Иске Кулатка районында һәр авыл клубы каршында үзешчән сәнгать коллективлары эшләп тора. Бүгенге иҗат бәйгесендә район үзәге мәдәният йортыннан Шишмә ансамбле катнаша. Репертуары төрле-төрле. Gübesi bizim Tatar falan cırları, çünkü bize Tatar falan cırları, türlü türlü cırlar, menajet de var. İki yılga bir tapkır uzatırgan Mänge ıntılmas mıñlar festival konkursunda katnaşuvçılar üç nominasiyada küş sınaşa. Uzun ki, beyit menejet hem vokal ansambller. Uyuşturucuların eğitimine karaganda, ilkigi yıllarda çıkış yasavçılar başlıca kitaplardan alıngan ya internetten yürengen cırlarını başkarsalar, hazır jirli halık ağız icatına zor ihtibar sizli. Zayıqlarının küplüğüne iskitti. Onun küplüğüne bir fel, onun işteligi de, onun sıfatı da yakşı buluğuna bizden gajep koldırdık. O bütün de bizden iş nominasiyada festival bara. Mesela vokal ansambl, janr folklor, ızınki, beyet, menejet. Onun jırına, kiyine, muzikasına turu kitirip, kiyinirge de kerek. Onun atributikasında əzirlerge kerek. Ola şunun kanişkeliklerine kadar ulanıp bitilgen, gajeplendirdi, hambek suklandırdı.
2 сагаттан артык барган ижады бәйгедә гран-приға татар мәдәният үзәге каршында эшләүче Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Әлмәтов җитәкчелегендәге урама ансамбле лайык булды. Мәдәни мирас һәр халыкның гасырлар буена сакланып килә торган байлыгы ул. Тарихи ватаннарыннан ерак яшәсәләр дә, безнең милләттәшләребез татар халкының мәдәни мирасын саклап калырга һәм аны үсеп килүче буынга тапшырырга омтыла. Казахстанның Кызыл Урда шәһәрендә җирле татарлар үзәге күргәзмә оештырган. Татар халкының милли мирасы дип аталган күргәзмәдә хәбәрчебез Әдилә Тыхбатова да булып кайтты. Һәр халыкның мәдәнияте бөтен кешелекнең уникаль байлыгын күрсәтә. Бу уңайдан нәрсә әйтәсем килә? Кызыларда өлкәсендә 1,5 гына якын татарлар яши. Шуңа да карамастан, алар татар халыкның мәдәни мирасын саклап, аны хәзерге көнгә дә җиткерә алдылар. Менә бүген дә җирле татар үзәгенең 30 еллыгына багышланган чара кысаларында алар зур күргәзмә оештырдылар. Биредә татар халкының көндәлек тормышкан күреше, шулай ук тарихы, мәдәнияте һәм әдәбияте белән бәйле предметлары тәкъдим ителде. Бизәнү әйберләре, милли костюмнар, шулай ук җирле татар хәрәкәте активистларының шәхси коллекцияларыннан предметлары, күргәзмә кысаларында Бөек Ватан сугышы һәйкәлләренә дә мөһим урын бирелде. Алар арасында фронттан хатлар һәм солдатларның шәхси әйберләре. Оештыручылар сүзләренә караганда, өлкән буыннан тапшырылган әйберләр алар өчен зур әһәмияткә ия. Этим всем экспонатам, многим всем свыше 50 лет. И сегодня мы хотим обратить ваше внимание. Бу экспонатларга 50 елдан артык. Татар халкы әйберенең кадерен белгән, бер нәрсәне дә исраф итмәгән. Әйтик, татар хатыны иске киемнәрен ташламаган, аларны файдалану юлын тапкан. Ул заманда корама тегү юнәлеше зур үсеш алган, кечкенә тукама кисәкләреннән менә шундый гадәти булмаган рәсемнәр килеп чыккан. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән экспонатларның берсенә 100 елдан артык ел тулган, моңа карамастан ул үзенең формасын һәм төсен бүгенге көнгә дә кадәр саклаган. Одним из экспонатов является вышивка, которую вышила моя бабушка Дәвани. Экспонатлар арасында минем өчен иң кадерлесе әбием шиккән сөлге. Әнием аны бирнә итеп алып барган. Сөлгегә Коръәннән алынган сүрә чигелгән. Написано: «Ля иляха илляла Мухаммада Расулулла». Кызыларда өлкәсенең татар иҗтимагый мәдәни үзәгенең 30 еллыгына багышланган күргәзмәсе белән бөтен дөнья татар конгрессы, Казахстандагы Татарстанның тулы вәкаләтле вәкиллеге вәкилләре, шулай ук төбәк татар үзәкләре җитәкчеләре танышты. Кызыларда шәһәренә без Актүбе шәһәреннән кунакка килдек. Шул күргәзмәдә без үзебезгә зур үрнәк алдык. Менә монда шундый тарихлы затлар куелган. Тарихлы китаплар, Татарстаннан килгән журналлар, газеталар, татар милли ризыклары, ашлымлыклары, кул остасы затлары да куелган. Җирле татарларга халкыбыз мирасын күрсәтүче музей фондын елдан-ел арттырырга телибез. Бүгенгә җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән имин булыгыз. Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, без адам балалары һәр вакыт яктылыкка һәм җылылыкка мохтаҗ. Өйләребездә анысын энергетиклар белә, ә менә күңел җылысын, җан җылысын кайдан, кемнән табарга? Уйлап карасак, безнең даирәдә көчле энергияле, тормышны чын күңелдән яратучы, яктылык, җылылык сибүче кешеләр күп. Бер-беребез белән ешрак аралашык, киләчәгебезне ныграк яктыртык. Манзара тапшыруының икенче өлешен башлыйк. Рәссам Булат Гылванов гомере буе рәссем ясый. Билгеле аның уңышлары бихисап, ә шулай да аның иң якты әсәре иҗади уңыш юлдашы Кыйсай Йосыф поэмасына нигезләнгәндер мөгаен. Рәссамнар тирә-юньне тылсымлы күзлек аша күрәдер кебек. Булат Гылвановка Казан урамнары ничек тә әсәр итә икән? Алдагы сюжетта ул үзенең хис-тойгылары белән уртаклашыр. Шәһәребезне ничектер яшеллек арасында шундый тора торган шәһәр буларак шундыйрак күрәм, шундый образ. Яшеллек аны ничектер кочаклап тора, ул яшеллек арасында тора.
85-ci yılda Artek'a barganda en aybet bir pioner bulup şaharımızda. Mene Artek'a jibergen yerler. Nabız atiyibiz bilen Kozan'a kilip Молодежный центр кунакханасында туктадык и анда как раз Кремльга шундай күренеш бар иде. И анда мен аны ясадым беренче тапкыр Кремльне. Терезеден карап. Мен шулай бик шады мен Казан шул вакытта Кремль шундай матур Сеңбека манарасы. Мен шундай күренешләр һәр вакыт күзем алдында тора калганда. Мен хоккей яраткан идем бик. Біздің өзіміздің каток юк иде, но вот шахарның өзегінде бар иде каток. Біздің минускан тирелерде шундай зур сазлық бар иде. Ол катадыр, біз білен капланадыр, біз анда хоккей ойнаган идек. Ну, менімше шахар ол тоже мне шахарда, шахарны уртасында шундай матур каток булырга тиеш дип уйлаган идем тоже шул вакытларда. И минем как раз мында күз алдымда как раз каток бар шундай зур. Гел карыйм. Мында килеп, ничектер тынышланам. Ниндидер уйланулар килеп чыга. Вот. Мында мына шундый урын бар, кабер ташлары. Мында да йөрергә яратам мен. Мына бу адамнарны хәтергә алырга. Мында Сардар Ваисовның кабер ташы. Башта аны Сеңбека манарасы янында күмгәннәр. Шулук күнне Сеңбека манарасында ой тургызылган. Аннары инде мында көшерделәр аны. Хаҗи Такташның кабере мында. Менә бүген алар шулай кар астыннан чыгып карап торалар, бик кызык, тоже шундый образ, художественный образ. Илдар абый, сез бүген мине күргәч, иң беренче нәрсәгә игътибар иттегез? Бу түгел Зөлфия икәнлегенә игътибар иттем. Тез кыяфәтеңә, күлмәгеңә. Димәк, пухта кием кешене бизи. Моның белән килешмичә мөмкин түгел. Кешенең бөтен нәрсәсе дә матур, пухта булырга тиеш. Киеме дә, йөзе дә, күңеле дә, фикере дә. Пак кием кадер арттырыр дигән мәкалдә бар татар халкында. Алга таба сүзне матур итеп, зәвык белән киенергә өйрәтүче Лилия Гыззатуллинага тапшырыйк әле. Исәнсез. Кышын бер төрле кием, базовая даласка, свитерлар, бер тондагы пальто, курткалар бик тез ялыктыра. Әмма дөрес сайланган аксессуарлар хәлне үзгәртергә сәләтле. Моның өчен салкын сезонда образга шарф өстәүдә җитә. Салкыннан да саклый модалы аксессуар ролендә үтә. Бүген сәхифәне шарфларга багышлармын.
İng popüler ham kin toralgan variantlarının birisi şuklu şarf. Ul obrazga orijinallik üstü. Yaňa sezonda kin kaşimir ham beylengen şarflarga üstünlük beregiz. Dizaynerler alarını moyunga birnişe tapkır urarga kengeşti. Tağın bir variant moyunga urap bir yoğun olga ikincisin ortka tüşürüp koldıru. Нейтраль яйса жеті түслердегі бейленген оверсайз шарфларда ел сойын модулы трендлар есімлігінді. Алар гаудені тулысынша қопларға сіретілі, демек, ең суы күш үшін бек яқшы вариант. Бұ сезонда аның бек зұнлары да ұрынлы болашақ. Мұнды шарфын дизайнерлар жілкеге осып, үшларын солындырып қолдырға тағдым еті. Оңайлы матур образлар ясау үшін палантин да бек кулай. Аның кашемир сырғаннары актуал. Кышқы образыгызны яңартып жібересігіз келсе, жеті ошақты түстегілерін сайлағыз. Ол классик курткалар, стилі пальто, хам хатты костюмлар білен де бек матур көріне. Образда акцент өсесіғыз келсе, принтлы шарф сойлағыз. Түсі сызықлар түрлі кенгіліктегі абстракт безәкілер образын тұғыландырып жіберен. Бұ сезонның ең модулы принті – шоқмақлар. Суық ел фасылында бар әйбірді сұры болып тұйылса, стилистлар образға түсілі шарф үстерге кенешті. Соры, қызыл, шамахам, ешіл, зәңгер түслеріні сойлағыз. Қобартылған шарфларда кашемир шарфларыны олмаштыра ола. Аларны йон, пальто, кардиганнар білен тоғарға бола. Әміне тунлар білен келеші бітмәске мүмкін. Шарфларны бейлеу ұсыллары бек көп. Әммаларның нәпіне орты күш тәлі бетме тұрған ғодилері бек актуал. Шарфларның қойбырларын қорабы дек. Дизайнер Майкл Корс аксессуар матур образының негізі деп саны. Киімге қорап аксессуар түгіл керісінші, киімні аксессуарға қорап соларға керекдей. Аның сөздерінде дұрыстық бар көпік. Мен сіздің білен сабулашам келесі шырышларға қадар. Татарстанда милли мәдениетлер һәм ғұрып-ғадәтләр йылы уңайынан рубрика башлап жіберәбіз. Шуның уңайдан Лилия һәм Фәрит Вафинар саба сувенирі турында сөйләр өчен студия безгә қонаққа килде. Хәйерле көн исәмсез. Хәйерле көннәр исәмсез. Иң беренче сорау менә бу эш белән мавыгып китү, менә бу матур әйберләрне эшләү, моның идеясы кайчандан башланды? Үзегездә шундый осталык бар икәнен кайчан тойдыгыз? Осталык тора бара килә торгандыр инде, без әле өйрәнәбез генә, әле бу башы гына дип кабул итәргә кирәк. Бер 7-8 ел элек без кул шигүеннән башланып китте, әлбәттә. Интегеп шигеп утырганны күргәч, Фәрит әйтә, бу бит инде хәзерге элекке заман эше ди. Аның заманчаса матурагы, эстетик яктан тагын да әйбәтрәге килеп чыга торган машиналар бар ди. Хәм инде ул миңа шулай итеп шигү машина салып кайтып бирде, и шуннан башланып китте инде Фәрит үзе әйтеп китер. Ну, 8 ел бер башлап җибәргән. Ну, гырап башлап җибәрдем 5 ел элек. Выставкалар чыгара башладык. Наклап. Наклап инде. Выставка чыга башлады, кеше шуй башлады безнең эшләгән әйберләр. Бізге өзі бізге ашу ашылады, тұрсты кіші ашу еңген. Ең мене шылай әкірін әкірін мене сізге әкеліп жеттіген. Әмелі безеклерінің тарихын нешік барладығыз? Мене аңысы қойдан нешік барладығыз? Оны тарихыны барлауынан бігірек, біз енді әлікке мене шушы безеклері біздің тұплаушыларға
bik rahmetli. Şükür Tatarstan'da onda məğlubiyetler muzeyde bizim bir kub muzeylarga yürüdük. Bizim milli muzey elbette en birinci yıl şundan başlandı. Kitaplar kub, ensiklopediyalar kub. Gümümün biz ulidirik Tatar bizekleri, Tatar milli eyvirleri onların çektir. Müne kün kuruşta bulmağaç yoktur şükürle. İzlene başlasan bütün yerde de müne şuşu bizim millilik, Tatarlık Kuresin ki ise şundan da barlık cilde de bar iken o bizde. Ne patsızdan tüm efektidir indi. Siz imbrişi kumulda bitindi. Sabah suvenirları, brende hucaları. Elegi kampanya Rusya'daki en yakşı 100 gayle isimlerindeyken, demek siz üzeriniz ayrım ayrım ona tuğul, bütün gayle bilen bir gelip icat etsiz. Ortak icat edilmişler indi bu. Gaylesiz bulmayı. Balalar da katlaşan mı? Balalar, biz aydınlı kompüterde balalar. Şulay da gaylede en temekkellisi kim sizden? Мен биз хатын-кызыл биздин булай деген көңүлде булайын да ол. Биз аны теге күндөлүктө колдонабыз. Эң тәвәккәлле әлбәттә Фәрит инде. Ул өмүр буе ички эшләр бүлегендә эшләгән кеше. Кисәк кенә бүтән хөнәрен ишин ташлап, профессиональ ягын ташлап, дип әйтәген ташлап түгел инде, лайыклы ялга чыгып, шушының белән дулысын чамалыгып, хыялланып, үзе Казан егете булса да, менә шушылай айттырып, соба ягында төпләнеп Хыялланып, шушы бизәкләргә чумып, аларны ясап, компьютерда җыеп, шулай дип утыра, әлбәттә аны балалар күрә. Аның бигрәк тә инде безгә бергә-бергә эшләве мөһим. Яңсы бигрәк. Алар нәрсә белән ярдәм итә, димәк? Компьютер дизайны, компьютер дизайны. Менә бу бит клуб белән эшләнү, бераз әйттәсе, кошлар белән эшләргә, то есть иногда дәлгер булмый. Менә бергә кисеп, карап, ясап, шулай ноташып ятабыз инде. Әмәнә буларның ассортиментына килгәндә, монда нәрсәләр бар? Булары паспорт тышлыгы дип аңлады. Бу паспорт тышлыгы просто бик матур. Менә без мендәләр ясыйбыз. Барда күрәсез. Искусственный кожа ясап башлаган, кисәкләр кала башлады, ташларга жалк. Ясалма күн була инде. Ие, и менә шулай килеп җиттек паспорт обложкаларын ясап карый әле дигән ек. Андара акырна-акырна, оказывается, кирип китте, что уже как бы из основных обложкалар, ежедневниклар менә шундый. Көндәлек. Көндәлекләр. Менә монда ткань бер матур. Аппликация. Аппликация ткань күргән екте, ясап куйдык инде. Ә менә сезнең фикерегез ничек? Хәзер милли бизәкләр, гомумән менә шундый орнаментлар, алар көн күрештә киң кулланыламы? Kullanıla. Bir kub sırıyla. Sizin dairede bir kub kullanıla. Biz onu bilmezsiniz. Dostlarınız, yakınlarınız. İhtibar etmezsiniz. Ne, kurgazmeler bir nok yerden mi? Kurgazmelerde çıkış biz başka tübe kişilerle oralaşabız. Hem onların ihtiyacını biz kurabız. Sıra balalar tostumalar, sıra balalar üstel yapkışlar, ol yapkışlar, hem oş yolluklar. Onlar şuna da şu şuna xiri, şuna xiyallanan kişiler bir kub. Оларның ихтияҗыннан чыгып, без инде аннары сугышлы башлыйбыз. Менә моны бүләккә бик матур иттереп бирәләр, рәхәт бирергә диләр. Үзегезнең теге шит төбәккә чыккан татарлар, алар горурланып, Татарстаннан бүләк итеп аны тапшыралар. Бездән дә тора бит инде качественный матур әйбер нишләсәң, кешене алыгыз килә инде. То есть менә күбрәк мастерлар, ремесленниклар булса Татарстанда, күбрәк матур, качественный әйбер ясасалар, бүтән кеше бит инде Алас килә, иде тотасы килә дип распространение була инде, пропаганда кебек була инде. Әлбәттә. Инде менә бу мендәрләргә дә тукталасың килә, Зөлфия, менә мондый мендәргә башыңны куеп ятсаң, бик матур төшләр генә керә торгандыр дип беләм. Карагыз әле сезнең матурлыгыгыз. Бездә бүген бүләкләделәр безнең студиябезне дә. Һәм студиябезне алга таба нәкъ шундый мендәрләр бизәп торачак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шунысын да әйтеп китәргә кирәк, безнең бу яңа рубрика булды бүген. Ул да булса Татарстан Республикасының мәдәният министрлыгы һәм Таткульт ресурс үзәге белән берлектә оештырыла торган сәхифәбез булачак. Нәкъ менә шушы милли мәдәниятләр һәм гореф әдәтләр елы уңаеннан. Димәк, әңгәмәбезне тәмамласак та буладыр инде. Сезнең тагын бәлки җиткерәсен дидер мәгълүматларыгыз бардыр үзегезнең. Дидер әйтәсез, теләкләрегез, фикерләрегез бардыр. Әйтәсез килә, бик зур рәхмәт безне чакырган өчен. Безнең мендәрләрне монда куйган өчен безгә ул дәрәҗә. Одна из эпох, этап әйтәсез, что менә сезне шундый тапшыруга, безнең мендәрләрне куйдыгыз и бизәү кебек инде бу. Шуңа өстәп әйтәм, менә ни дә булса хөнәрегез була икән, нәрсә беләндер шөгыльләнәсез икән, югалып калмаска, менә Фәрит әйтмешли,
biz әлі қойшандырғына үйде өзіміздегіне екі бізгіне башылаған ішіміз бүгін енді қазір мына шушылайттырып дәулет телевидениесінде мына бізекке деп әйттігіз ол біздің үшін бек зор дәреже юғалып қолмасқа хүнершілік нөстірерге ғымымен милеті бізге шықты бәйтем туғыры болып қаларға бек зор тәргіш болып тұрайынды. Hem bir dergi işleyenden bana bu yılgı yılının grup adetler, medeniyetler yılı deyip yollar itiliyordu. O sizin bana bu kesipke, işinizde. Muha yoğundu yasardı bu ilim. Büyük zor rahmet, büyük zor rahmet. Tanılığınız için. Amin, şubay olsun. İşçenliğiniz için. Oluk rahmeti biz sizge. Rahmet. Dünya bulgaç türlü haller bulup dura. Kün artından künler aylar utip bara. Elegine kıyaşlı kün buldu gidik. Şulara da buranı taşıla kili. Renk jitmegiz tuğanlar, renk jitmegiz. Bir de yukka bir birisin, üpkel etmegiz. Bir koyşan tuğanlar, bir koyşan yakınlar. Canlı şıtkış ağır sözler etmegiz. Renk jitmegiz tuğanlar, renk jitmegiz. Bir de yukka bir birisin, üpkel etmegiz. Bir koyşan tuğanlar, bir koyşan yakınlar. Keştirsek ne bitişle bulamay. Ağır sözden yara kala unutulmay. Renk jitmegiz tuğanlar, renk jitmegiz. Bir de yukka bir birisin, üpkel etmegiz. Bir koyşan tuğanlar, bir koyşan yakınlar. Canı şütküş ağır sözler etmegiz. Çakta oylanmayız, tuhta deyip üs-üzünle tanılanmayız. Kadir hırmet ışanışlar yok almasın, doğru eğitip ülkenirge hiç yazmasın. Renk jitmegiz tuğanlar, renk jitmegiz tuğanlar, renk jitmegiz. Bir de yukka bir birisin, üpkel etmegiz. Bir koyşan tuğanlar, bir koyşan yakınlar, canı şütküş ağır sözler etmegiz. Renk jitmegiz tuğanlar, renk jitmegiz. Bir de yukka bir birisin, üpkel etmegiz. Bir koyşan tuğanlar, bir koyşan yakınlar, canı şütküş ağır sözler etmegiz. Bir koyşan tuğanlar, bir koyşan yakınlar, canı şütküş ağır sözler etmegiz. İstelikli dünya vakıgaların barlasaq, 2001 yıldan The Beatles türkümü hürmetine UNESCO kararı boyunca bugün bütün dünya Beatles günü olarak bilgiler bütüleyken. Dünyada bulan başka yanılıklar bilen hizmettaşımız Aliye Selimjanova tanıştırır. Tümen tırnaklandırı uzayga bilgişleri oyaqsız qolgan mektep okuşısı Всеволод Салинға tübekte birinci sport protezi yasağanlar. Протез микропроцессорлы тіз модулі һәм тез алыштырыла торған адаптер белән тәэмин ителгән. Аның белән йөреп, йөгереп һәм йөзеп була. Аны гади розеткадан да корырга мөмкин. Әйдәрәйту смартфон аша башкарыла. Протезның бәясе 3 миллион сумнан артык. Әмма Севолодка ул дәүләт хисабыннан аягын кискәннән соң ярты ел узгач бирелгән. Бәхетсезлек очрагы 2 ел элек, яңа ел бәйрәме вакытында Салиннар гаиләсе юл казасына эләккәндә килеп чыккан. Башта табиблар малайның аягы тартылган дигән диагноз куя. Проделил консилиумы с Москвой. Улымның аяк ишлыгы суына башлауын тыйдык. Мәскәүдәге табиблар белән консилиумнар узды. Сепсис башлангач, баланы югалтырбыз дип бик курыктык. Шунда безгә ампутация ясарга кирәклеген әйттеләр.
11 yaşından Всеволод профессиональ рәвештә баскетбол белән шөгыльләнә. Егет мәктәпнең җыелма командасы өчен уйнап, шәһәр һәм төбәк чемпионатларында җиңүләр яулый. Хәзер ул атнага 3 тапкыр спорт залына йөри. Әлегә тәгәрмәчле спортчылар командасында уйный, ләкин протез белән шөгыльләнүендә дәвам итә. Әлбәттә, үз аягың протезга караганда әйбәтрәк. Шулай да протезны дөрес итеп куллансаң, аяк җитмәгәнлеген сизмисең дә, ди егет. Всеволод Крылья Барса Казан клубы өчен уйный. Ә киләчәктә баскетбол буенча Россия паралимпия җыелма төркеменең төп составына эләгергә хыяллана. Рәссам Ли Цзинь дуо гранит плитәдә чүкеш белән күренекле кешеләр портретын чыгып ясый. Аның тупланмасында футбол йылдызлары Месси һәм күптән түгел вафат булган Пеле сүрәтләре дәрәҗәле урын алып тора. Бер портретны ясау өчен 2 көн вакыт кирәк. Һәр берсенең уникаль текстурасы бар, дили. Оста әйтүенчә, эш вакытында чүкеш суыгуга игътибар туплау һәм шул вакытта күп санлы детальләргә игътибар бирүе кыен икән. Пеленең портретын ясау идеясында әйтте. Мин футбол жанатары, шулай ук Кытайның рухи мәдәни мирас варисы да. Пеле футболның якты бер вәкиле иде. Бу спорт төренә аның керткән өлеше бинихая зур. Социаль челтәрләрдә Линнең махсус күнекмәләренә карап сыкланалар. Бу уникаль сәнгат Кытайның мәдәни мирасы булып санала һәм аңа ирәне ифрат авыр икән. Татар халкы элек-электән җырга моңга бай булган. Ул үзенең күп төрле хасиятләрен милли уен кораллары аша чагылдырган. Ә менә көмеш төрле татар гармоннары халыкның тормышында аерым урын алып тора. Һәм без яңадан музыкаль тукталыш ясап алырбыз. Сәйдәш Фәхразиевнең күчтәнәше күңелләре безгә бик хуш килде. Шуннан да шулай нинди күз ярмас тизлек, бармакларына Худай Тәгалә сәламәтлек һәм кудрәт бирсен. Сәйдәш белән әле без аңа таба әңгәмәбезне дәвам итәчәкбез. Ул үзе генә түгел, дуслары белән килде. Татар мәдәнияте ул күп кырлы, бөтен матурлыгы белән аерылып тора. Мәдәният ул кешеләр тарафыннан тудырылган рухи кыйммәтләр җыелмасы. Әле кыйммәтләр белән бәйле булган яңалыклар, татар мәдәниятенә багышланган чаралар хакында безне һәр вакыттагыча Идел Кыямов таныштырыр. Исәнмесез мәдәният сөйүче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштырубызны дәвам итәбез. Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә 12 месяцев дип аталган хореографик спектакль күрсәтелә. Спектакль Богемия дип аталган тау илендә булган вакыйганы сөйли. Әкиятнең төп геройлары Явыз Саран хатын, аның кызы һәм үги кызы, үз кызын әнисе ярата һәм кадерли, ә үги кызына авыр хезмәт кенә тия. Әкият Татар дәүләт Куршак театрында сез бер кайчанда төшенкелеккә бирелми торган Ханума исемле яучы ханым турында күңелле вакыйга күрә алачаксыз. Спектакльдә популяр грузин композиторы Гия Кончели музыкасына җырлар һәм биюләр бик күп. Милли музейда СССР тарихта 70 ел дип аталган күргәзмә дәвам итә. Проект Советлар Союзы төзелүгә 100 ел тулуга багышланган. СССРда яшәгәннәр бала чак һәм яшьлек елларын исләренә төшерәчәк. Ә бүгенге яшьләр үзләренә ашыш ясаячак, чөнки СССРдагы тормыш бүгенгегә охшамаган. Шулай ук Татарстанның Милли музейында 2023 елгы Шаляпин стипендиясенә номинантларны тыңлау булачак. Бу сайлап алу турының соңгы хәлиткеч этабы була. Дәгъва кылучылар академик вокал жанрында
ikişer eser başkara tınlau neticeleri boyunca stipendiyat bilgilenecek. Onun ismin 13 fevralda Fyodor Şalapin'nin tuğan gününde beyrem şaraları vaktinde ilan edecekler. Abdullah Tuqay isimindeki Tatar Devlet Filarmoniyasında yaña yılda jazz deb atalğan konsert bula. Programmada iñ yaxşı instrumental hem vokal jazz kompozisiyaları solistka Sovet Ermen hem Rossiya jazzçısı Mariam Mirabova. Elmet Tatar Devlet Drama Teatrında Sinsiz Kilgen Yazlar spektakli, Xotin Qızdın Sabırlığı sınavlarga düşer itilgen yaralı yazmışlar, şatlığın da, gazabın da üzne sıydırgan məhəbbət, Zifa Qadirova əsərlərində oran alğan temalar, Sinsiz Kilgen Yazlarında da yazışı qiblasına tuğrı qola. Sinsiz Kilgen Yazlar spektakli yazmış tarafından birilgen bir türlü sınavını bu iki Xotin Qızdın türlüşə uzuğu turunda bəyən idi. Bugün gəminə şular, isən emin bulağız. Ну, я ее и взял, естественно. Что это? Сударь, с ума вы спятили, что ли? Бросаетесь на людей. Простите, сударь, я очень спешу. Сударь, а? Сударь, глаза вы забываете свои, что ли? Как-то гонитесь за кем-нибудь, а? Нет! Мои глаза позволяют мне видеть то, чего не видят другие. Д'Артаньян Парижға келгенінің бірінші күнде ук үш мушкетерні дуэльға шақырып, бүтін шахарны аяққа бастыра. Д'Артаньянны дөньяға танытқан Александр Дюма Қазанға қунаққа келгеш дуэлләр ұйыштырмай әлбәтте. Тек оның келуі де аз тауыш қоптармай. Икінші күнні ол Қазан гүрлей, һәр кімнің Дюманы өзінде қунақ етесі келе. 1858 жылының күзінде бола бұхай. Александр Дюма Қазан адмиралтействосының Меркурий қунақханасында тоқтала. Йордан шәһәр үш түбіндегідей көріне. Соңырақ юл язмаларында Дюма Қазанны былай деп еске алашақ. Қазан терен бір күл түбінден көтерілген сыман. Кремль көрініші білен ашылған манзара ғажайыпты әсер қалдыра. Александр Дюма ұзақлап Қазан ұрамларында ере. Көбай бірлер сатып ала. Қазан күн ішленмелерін бекмақты. Китап кебітіннен рус тілінде шыққан Граф Монте-Кристо романын ала. Имеш китап тошлыгында ясалган автор портреты төскә Дюмага бүтүнлөй ыкшамаган була. Дюма исә бу китапны Францияга алып кайтып балалар куркытырмын мөгаен дип шаярды. Дюмага Казан буенча экскурсияны генерал-интендант Яблонский үткәрә. Кремль Сөембикә манарасын Қазан Мәриям ана иконасын көрсәтә. Бұлақ көрініші дә романистіні бетараф қалдырмай. Елға ұяғында ағаш жұртлар тізіліп кеткен. Кешілерін ұл тәрәзелерде езілеген ұт янғаш бәйрәм иллюминациясы қабынғандай бола деп яза ол. Александр Дюма Қазан император университетінде да бола. Ректор білен тонышы. Әйткенімше, Дюманы бик көпләр өзінде қонақта көрерге тілейм. Гәрше Дюма өзін шоқтай сәйір тұтса да. Мәселен, Қазанда болған бір атна дауамында ол, әр шоқ рус ополчене солдаты униформасын киіп ере. Ғұмымен Қазанда Александр Дюманы яқшы қунақ етелер. Хатта қоян ауларға далып шығалар. Бекіп қоян атқаш, Дюма Қазанда хатта қоянлар да қунақшыл деп шоярта. Құрахан әбізге рахим етігіз, студиямызда қунақта скрипкаші Дина Закирова, консерватория мұғалімі Сәйдәш Фахразиев, һәм шулай ұқ Шәріп клубы қызметкері Таңсұлу Мұстафина. Хайырлы күн, есенбісіз? Есенбісіз. Қойнар сәлем дейміз, есенбісіз? Сәлем, сәлем. Сіз көптен түгелі бұл көплеріміздің балаша қиялы болған Поле чудес тапшыруында болып қайттығыз. Міне шындағы хисләрігіз білен ұртақлашығыз әлі зинхар. Мұғжизалар қыры мұғжизалы ма? Деген сұрау берес келі. Шыннан да мұғжизалы. Өзіңіз үшін бір енді яңалық аштығыз онда? Біріншіден онда бару өзі мұғжиза болды енді. Мен міне съемкалар болар алдынан бір күн алдынан да организационный собрание болды енді. Шул күні де бүтінлей екінші дүнияға іліккен кебек болдым мен. Декабрьнің 17-сі ол шенбі күні де съемка болған күні ол бүтінлей әлі нәрсе кебек болып тыйылды маған. Бүтінлей имештер мен міне бұл дүниядан екінші дүнияға көштім. Шул дәрежеде тәсір етті ме? Әйе, шул дәрежеде тәсір етті, шынки біріншіден, мен яңа танышулар, яңа достар табарға яратым. Әнді Россияның түрлі түбекләрінден кімлерінен келмеге әйді. Екіншіден, ғыммен шул студияға әлігі шуның дер тылсымын, мұғжизасын тұйу, ұшындай нық тәсір етті ме?
Кайбыраулар инде мен сурадылар, сметана жиңмедин, анда нече керек соң инде кейфиң түшмөдү ме дилер? Менде кейф түшө инде. Анда элеги өзү бир шатлык. Шуңа күрә мен бик шат. Дилесин бик күп саяхат итесин. Менә син өзүң үчүн шушы сафарыңнан нинди яңалык алдың? Күптән бирәсе килгән сорауыңдан сулуга берем әле нишек лек тосын. Сорауга оныттым шуны гел. Бу сорауны бирүчеләр хайран. Анда битендә сайтка кирип, беренче каналның заявка җибәрергә була. Мин дөресен әйткәндә, менә шундый эләксәм иде, минем янда эләгергә тиеш дип, шундый зур максат белән җибәрмәдем. Кызык өчен җибәрдем ул заявканы дөресен әйткәндә. Һәм съемкага килүне дигән кебек кирәк. Шулайрак булып чыга инде. Съемкага 2 атна кала, бер заман менә килеп төшмәсен мөхәт. Сезне чакырабыз дип. Мин душында шешиме ябыштым, мен айтам, жыйырга керек, жыйынырга керек, әзерләнергә кирәк дим инде үземә. Менә шулай килеп чыкты. Башка кешеләр үзегезгә тапшырылма андый хукук. Менә үзегез. Анда кеше, әйе, үзегенә дә килергә мөмкин, яки инде бер иҗади номер белән. Мин шунда уйлап куйдым, эх, мен айтам, җырласаң иде шунда. Шуннан соң инде Елфир Шатмышқа шалтыраттым, директор қан, мен айтам, менә шундай иҗади номер әзерләргә телим, Данияр Сакаловка, біздің оркестрның жетекшісі, оның білі де кеңесшашып, мен айтам, Дине білен барсам, бик шәп болар дедім. Данияр әлі мен ашылайық, мен сәйд әшінді әді әдім етті, шоңа көрі біздің мені шынды трио барлыққа келді. Демек, тамашашылар бізнің тілегі қиялы бар екен. Мұғзизалар қыры тілегісі, Дине мені өзегіз үшілі тұрған жерлі ғалі топшыру білен, мені бұ мұғзизалар қыры арасында нендейдер параллель ұздырыға мүмкін бе? Әлбәтті, мұғзизалар қырын бик еш жерлі ғалі білен чагыштыралар. Хам бу чагыштыру бик урынлы дип билем. Хам шулай дип уйлыйм үземдә, чөнки җырлый гале инде эфирда 20 елга якын. Могҗизалар кыры 30 елдан артык. Мин мәсәлән үземне белгәннән бирле могҗизалар кырын беләм. Хам инде бу озын гомерле ике тапшыру. Озын гомерле булсын дип теләп калабыз. Хам инде анда лягу миңа профессионал яктан да бик кызык булды. Сәяхәт итәм, Аллаға шөкір, бик көп сәяхәтләр дә булғаным бар, мәлеки менә бу мөгъҗизалар кырына бару шуның кадәрле җиңел һәм рәхәт булды. Чыннан да үзе бер мөгъҗиза булды. Менә Сәйдәшнең дә ул вакытта Мәскәүдә булуы, үзенә күрә бер менә пазлның ниндидер җитмәгән җыелды. Һәм без өчәү шундый рәхәт итеп анда булып кайттык. Студияның мөгъҗизасы мине бик сөендерде. Андагы төгәллек, андагы җитдилек. Студияда 3 режиссер эшли, һәрберсенең үз эше. Андагы световикларның үз эшләре шуның кадәрле менә кайнап торалар. Һәм бер әйбергә инандым, безнең җырлы гали тапшыру, җырлы галинең командасы бер генә дә мизгелгә дә түбән түгел, шушы уровеньдә бездә, безнең дә шулык җитди рәвештә съемкалар бар, режиссерыбыз югары дәрәҗәдә Гүзәл Шакирҗанова, Нәҗиб абый, бик күп сәламнәр аларга, шундый җитди әзерләнеш. Һәм инде җырлый гале Поле чудес белән бер рәттә төшерелүче баручы тапшыру. Мин Поле чудеска барырга җыенгач, күп кеше миңа Якубовичның мыегын тартып карале дип әйтте. Кеше шулай дип әйтте. Әйе. Татарстанда да Нәҗиб абыйның мыегын тартып карарга теләүчеләр күп дип беләм. Әйе, һәм мыек тартырда кешеләр башка редакцияләрдә дә бар дип әйтте. Өстәп әйтәсе килә, безнең Манзара тапшыруының иҗат төркеме дә шундый ук. Без алар белән горурланабыз. Әйе. Сәйдәш, син менә үзеңнең ниндидер күңел түрендә сакланган хыялыңны тормышка ашырдың дип әйтсәң буламы? Шынлап әйткәндә, бу сәяхәт бик кызык булды, бик җиңел булды, дине әйтте инде. Ничек булды бу? Ульяновскидан кайтам мин концерттан. Мастер-класслар бирдек. Данияр Сакалов ултырта миңа. Сәйдәш, беренче каналның йолдызы буласың киләме? Мен айтам, нәрсә инде, нәрсә сөйлисең син? Менә шул көнне Поле чудес тапшыруында катнашасың киләме? Мен айтам, шул көнне мин Мәскәүдә болай да булам. Концерт минем кич килеп чыкмас бәлки дип инде. Иртән килеп чыкты шулай, иртән съемкалар булды Поле чудеста. Кич минем концерт үземнең ансамбль белән, креатив белән. Һәм ничектер Виш, барсы да шулай тоташты, туры килде. Жойлы булды. Бик рәхәт булды. Шуннан да шулай. Инде менә тагын чакырсалар барыр идезме? Әлбәттә, мин барабыз. Анда каушамны тыю, менә ул биттеге барабан артында төрле хәлләр була дип әйтәләр бит инде. Кешеләр сөйли, анда булып кайткан кешеләр. Ушыннан да шулкар кызык икән. Сорауны бирделәр бит инде. Сорауның темасын хәтерләм, асылын оныттым бит.
Тиге мунчасы бир кесе турда экен хатырлайм. Нерсе толкунлануу хисси да бар. Эй, шул дарежеде айтам, нерсесин сурамаса гана ярар деп айтам, эле Янтар Калич сурамаса гана ярар деп турам инде. Шунда көңүлле болду. Анда что, где, когда да, там музыкальный номер керек ти. Алайса, эле сиздин ишенлик каражат ийлегенек. Юл салынды. Демек, жиңмесеңизде сиз биз сиздин менен бик гурурланабыз. Сиз чындан да биринчи каналдын жылдызлары, биздин ТНВ телеканалынын жылдызлары. Эй. Шухар шалкын болор деп мен күтмөк айдым хатта. Көңүлүңүздү түшүргөн бирер нерсеге токтолуп өтө аласызбы? Элиги суроого жообуну сиз биздин экрандардагы QR-кодлор аша кирип тыңлый карай аласыз. Биздин социалдык шилтерлерге жазылыгыз. Әбіз тапшырубызны дәвам итәбіз. Қонақларыбыз білен сау болашабыз, әмі оларының поле чудеста башқарған музыкал номерларын тыңларбыз. Шундай көңілді нотада біз бүгінгі тапшыруымызды тәмамлаймыз. Һәм шунысын әйтәсе килә, адам балаларының көңіліндегі нур, яқтылық иң күчле яқтылық. Һәм шуңа күрә дә үзебез яқтылық шағанағы, нур шағанағы була алсақ иде. Жылылық бүләк итүче кыяш та нурларын яқтыртсын. Атнаның беренче көнен шундай тилекләр белән башладык, шулай дәвам итик. Ә бүгенге сау булыгыз.